إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Иң элек, бар галәмнең хуҗасы булган, бар нәрсәне юктан бар иткән, булган үзенең нигъмәтләренә үз бәрәкәтен насыйп иткән Раббыбыз Сүбхәнә Тәгаләбезгә бар нигъмәте, һәр тапкырлыгы, мәртәбәлеге өчен чиксез рәхмәтләребез, мактауларыбыз, Аны гына олыглауларыбыз булса иде. Кадерле нурыбыз, пигамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәламебезгә, безнең иң хәерле үрнәгебезгә, акны карадан үзе аерып, безгә үрнәк булып яши белгән сөекле пигамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәламебезгә, аның әһле бәйтенә чиксез салават шәрифәләребез, сәнә-догаларыбызны Раббыбыз күндерә күрсә иде. Һәммәбезгә дә, вакыт юк дип тормыйча, Тормыш мәшәкате, тормышымның ыгы-зыгысы диеп уй-фикер йөртмичә, ә Аллаһы Тәгаләбезнең рәхмәтенә ашыгыйк әле, бердәм булыйк әле, догаларыбыз кабул булсын әле, шушы мизгелләрдә бердәм булып, бергә булып, гыйбадәт кылыймчы диеп бирегә рәхим иткән мөэмин-мөселман кардәшләрем, һәммәбезгә дә Тырышлыгыбыз, хәерле гамәлләребез сәбәпле, Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләбезнең күркәм, кайнар, ялкынлы сәламнәре булса иде, Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Мөэмин мөселман кардәшләребез! Бүген Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләнең насыйбы белән без бик бәрәкәтле мисалга һәм дә инде мизгелгә тукталырбыз, ул да булса, иманның икенчесе, икенче баганасы да булып торган фәрештәләр. Фәрештәләргә ышану һәм дә фәрештәләр дөньясы хакында сөйләшербез. Ә иң элек, Иң баштан башланган тарихка күз салыйкчы. Ничек итеп Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә шушы фани тормышыбызны бар иткән һәм нәрсәдән башлаган соң үзенең барлыгын дисәк, ул да булса, безгә мәгълүм. Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә язу ысулы барлыкка кителгән, ягъни каләм. Каләмнең рәвешен дә белмибез, каләмнең ниндилеген дә белмибез, әмма безгә хәбәр килгән каләм икәнлекне. Һәм шушы каләмгә Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә әмер биргән, яз дигән. Ә каләм сорагач, Әй Раббым Сүбхәнә Тәгаләм, нәрсә турында языйм соң дигәч, Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә вәгъдә биргән, Дөнья яралып, ахирәт сәгатенә кадәр нәрсә буласын, барчасын да яз дигән. Һәм каләм эшен тәмамлаганнан соң гына Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә җир белән күкләрне барлыкка китергән, көн белән төнне булдырган һәм инде башка тереклектән аеруча буларак фәрештәләрне нурдан яраткан, ә шайтаннарны уттан яраткан. Шуннан соң сайлау ирке биргән, сыный башлаган, ничек соң үзләрен тотырлар, нинди гамәлләр кылырлар дигәч, Нәтиҗәсен Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә белүче, әмма ләкин күренә нинди мәсьәлә? Фәрештәләр гел гыйбадәттә. Гел рәхмәт укуда, гел Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләбезне олуглауда, гел үзенә булганнары өчен рәхмәт укуда. Ә шайтаннар киресенчә, мин-минлекләре арта башлаган. Тәкәбберлекләре арта башлаган, җир йөзендә алар горурланып йөри башлагач, Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә аларны юк итә башлаган. Аеруча аерып сәламәт калдырган, гыйлем биргән кемгә? Аннары соң Иблис, ә алдан Газазил дип аталган шайтанга. Әмма ләкин шушы шайтан рәхмәт укып, гыйбадәт кылып, Раббыбыз Субхана Тәгалә безгә тәкъва булып кына калмаган, ә аның да тәкәбберлеге уянган. Ул бит алга таба Алла Субхана Тәгалә Адәм галәйһиссәламне бар иткәч, туфрактан яралткач, шушы тәненә җанын иңдергәч, гыйбадәт кылыгыз дигән. Сәҗдә кылыгыз! Сәҗдә кылып сәлам итегез Адәмне дигәч, бар укучылар да сәҗдәгә Киткәндә шайтан басып калган. Алла Сүбхәнә Тәгалә безнең әмерен үтәмәгән. Шуннан соң Алла Сүбхәнә Тәгалә сорау биргәч, Ә ник соң син минем әмеремне үтәмәдең дигәч, шайтан горурланмаганмы, әйтеп, Ә мин бит Адәмнән хәерлерәк, аны син туфрактан яраттың, ә мине син уттан яралттың. Ә мин аннан кечерәк булып торып, ничек мин аңа сәҗдә кылыйм дигәч, Алла Сүбхәнә Тәгалә әйтмәгәнме, алайса синең урының тәмугта булыр, диеп. Шуннан соң шайтан әйтә ди, ә ут утта яналамыни дигән сүздән соң Алла Сүбхәнә Тәгалә сиздергәч, җәһәннәмнең әле җилләрен генә шайтан ялварган түгелме, Әй Аллаһы Тәгалә, калдыр мине җир йөзендә шул кадәрле, Никадәр бәндәң яшәячәк. Акны кара итеп күрсәтермен. Хаклыкны ялган итеп күрсәтермен. Адаштырырга, саташтырырга тырышырмын. Син күрерсең, иң тәкъва булган гына, иң хәерле бәндәләрең генә синең саныңнан калырлар, ә калганнары минем артымнан ияреп, минем санымнан булырлар, дип әйтмәгәнме? Җәмәгать, шул мизгелдән алып, Без кешелек тормышында иң беренче мизгелдән үк фәрештәләр безгә юлбашчылар. Фәрештәләр безгә Алла Сүбхәнә Тәгаләнең рәхмәтен җиткерүчеләр түгелме соң? Уйланып кына карасак та, менә сабый бала да ана карынында барлыкка килгәч, аңа да җанны иңдерүче, җанны өрүче кем? Фәрештә түгелме? Менә сабый бала тугач та, җәмәгать, ата-анага мөрәҗәгате түгелме соң елау аша нәрсә диеп, Әй, кадерле әтием, әнием, дөньяга килдем, сезгә Аллаһы Тәгаләдән зур бәрәкәт, олуг нигъмәт иңде. Сабый бала туды. Дөньяның матурлыгы. Әмма ләкин зур вазыйфа да басты. Менә хәзер шайтан һәм аның 70 ярдәмчесе килеп кагылды. Ә сезнең тәрбиягездән тора түгелме? Дөрес тәрбия бирәсез икән, үзегез тәкъвалык кыласыз икән, миңа дөрес үрнәк буласыз икән, Аллаһы Тәгалә юлында нык торучылар булып, мине дөрес тәрбияләсәгез, шайтан кочагыннан мине коткарырсыз. Ә башка хәлдә мине шайтан кочагына салырсыз, дип ялвара түгелме бала елау аша. Инде уйлап карыйк, үзебезнең дә мисалыбызга килсәк, менә күп вакытта нәрсә дип йөри башлыйбыз? Карале, тормышымда ул мәсьәлә килеп чыкты. Шушы тынычсызлык, башка авырлык, Башта хәл ителмәслек мәсьәләләрем бар, диеп. Ә без уйланмыйбызмы соң? Йортыбызда Коръән укыйбызмы? Йортыбызда азан әйтеләме? Без мәчет юлларын оныта төштек түгелме? Ә иң элек Алла Сүбхәнә Тәгалә безне олыклай, олыклауга, рәхмәт укуга игътибарыбызны әз генә суыта башладык түгелме? Шунлыктан чыкмый микән соң безнең мәсьәләләребез, баш авыртуларыбыз, проблемаларыбыз шуннан чыга микән, дип уйланып карамыйбызмы? Ә әгәр дә, туктале, дөнья мәшәкатьләре торып торыр, Аллаһы Тәгаләмә рәхмәт укыйм, гыйбадәт кылыйм, сәҗдәләр кылыйм, намазда катнашыйм, Үземнең йөрәкләремне йомшартыйм диеп, без менә бүгенге шикелле шушындый хәерле мәҗлесләрдә күрешәбез икән, Раббыбызны чын-чынлап, күңелләребезне ачып олыклыйбыз икән, әби-бабайларыбыздан ук ишеткәнчә әйтәләр бит, фәрештәләрнең. Догаларың амин дигән сәгатенә туры килсә иде дип. Менә шушы мизгелләрдә фәрештәләр тулы булып, алар һәрбер почмакта иншалла рахман, амин, амин, амин дип торучылар түгелме? Һәм догаларыбызның кабул булган вакытларына да шушы Алла Субхана Тәгаләбезнең нигъмәтләре бер форсат түгелме соң безнең өчен? Ә без шушы мизгелләрдә якыныбызга, кардәшебезгә саулык телибез икән, сәламәтлек телибез икән, гаиләсендә бәрәкәт, игелек, сәгадәт булса иде дип телибез икән, Раббыбыз Сүбхәнә Тәгаләбез тагын бер төр фәрештә җибәрә түгелме? Ул фәрештәләр һәркайсыбызның янында торыр икән, әйтерләр ди, Амин, Раббым, шушы бәндә якынына, гаиләсенә хәзер нинди изгелек, нинди хәерлелек тели, аның үзенә, аның гаиләсенә шушыны күпләп тапкыр насыйп әйлә, бәрәкәт бир, дип фәрештә теләп тормаячакмы? Ә җәмәгать, уйлап карыйк, безнең догабыз иң беренче кабулмы, әллә инде гөнаһысы булмаган? Әйе, без онытмаска тиешбез, аларның гөнаһысы да юк, аларның нәфсе дә юк. Алар арасында ыгы-зыгы да юк, чөнки һәрбер фәрештәгә үз вазыйфасын Аллаһ Субхана Тәгаләбез иңдергән. Әмма бер фәрештә дә әйтми бит, Ә нишләп аңа ул вазыйфа, ә миңа башка вазыйфа бирелгән, диеп. Әйе, Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләбез кайсыдыр фәрештәне артык иткән, чөнки Җибрил галәйһиссәлам, ул да булса, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәлам безгә Коръән иңдерүче, безнең тормыш инструкциясен иңдерүче. Әйе, беребез дә ялгышмабыз, әгәр дә инструкция дисәк, чөнки, уйланып карыйк, Һәрбер җиһазның инструкциясе бар. Дөрес, без аны инструкциясе буенча кулланмаска да мөмкинбез, башкача тотырга мөмкинбез, башкача кулланырга мөмкинбез, әмма ләкин шушы җиһаз безгә күпкә хезмәт итәчәкме? Ә әгәр дә ничек язылган инструкциядә, шулай ук без кулланып, шулай җиһазга мөнәсәбәтебез икән, ул җиһаз безгә күп вакытлар хезмәт итмәячәкме? Ә хәзер без кешелеккә килик. Әйе, үзебезгә карата мөнәсәбәтебез булсынмы, гаиләбезгә карата мөнәсәбәтебез булсынмы, балаларыбызга карата мөнәсәбәтебез булсынмы, әти-әниләребезгә карата мөнәсәбәтебез булсынмы, шушы Коръән зур бәрәкәт булып тора түгелме соң? Әгәр дә Коръән укыла икән, Раббыбыз Сүбхәнә Тәгаләбезнең исеме олуглана икән, рәхмәт укыла икән, менә шул җирдә янәдән фәрештәләр булып, шул җирдә бәрәкәтле мохит булып, шул җирдә яшәү рәвешебезгә дә бәрәкәт, тормышыбызга да сәгадәт, көндәлегебезнең дә игелегенә дә бер форсат түгелме соң? Ә алга таба уйланып карыйк, менә, иншалла рахман, Рамазан айлары да җитәчәк. Ул айларның иң хәерле көне, көннәрнең иң, төннәрнең иң кадерлесе, 1000 айдан да хәерлерәк булган Ләйләтүл-Кадр төннәрендә дә янә дә фәрештәләр нигъмәте булачак түгелме? Аларның башлыгы булып Җибраил галәйһиссәлам үзе кеше янында булачак түгелме соң? Әгәр дә шул төнгә догаларыбыз Тәңгәл килсә, ирешсә, шул телне тапса, догаларыбыз кабул булыр, гыйбадәтләребез тапкыр булыр, 83 елдан да артыграк без гыйбадәт кылганнардан саналачакбыз түгелме соң, иншалла. Гомеребез буена фәрештәләр юлбашчы, гомеребез буена фәрештәләр ярдәмче түгелме? Әле үз мисалыма гына кайтсам да, ә җәмәгать күз күременнән мәхрүм булгач, Йөрисең, тырышасың, юлда барырга тырышасың, ә җитә бер мизгел. Барырга юл табылмый. Бөтен юл ябык шикелле, җайсызлык, авырлык. Менә шул вакытта абзарга төшәргә була. Шул вакытта, Аллам сакласын, шайтан пыскысына да иярергә була. Ә үзеңә үгет бирәсең, Тукта, тынычлан, Аллаһы Тәгаләне олугла, Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт укы шушы мизгелләр эчендә һәм чын-чынлап сора, ялвар, телә, дип үзеңә үгет бирәсең дә сорый башлыйсың. Шул вакытта да, җәмәгать, менә ялган булмас, шундый хис туа, Кемдер сине кулыңнан тотып алган шикелле һәм бар, балам, дип, ниндидер юлны күрсәтә. Ә бактың исә, кая барганыңны да белмисең, нәрсә буласын да белмисең, юлы да дөрес чыга, кирәкле җиреңне дә табасың түгелме? Монда да Раббыбыз Субхана Тәгаләбезнең чиксез рәхмәтләре түгелме соң? Ә уйланып карыйк, кайчан гына да, нинди генә дә авыр мизгелләргә дучар булсак, аркабызга егылдык, барыр юл калмады дигәндә дә, Раббыбыз Субхана Тәгаләбезнең исеме искә алынып, Аңа шөкер кылынса, Чын-чынлап сорасак, инде чыгыр юл юк дигәндә дә безгә ярдәм күрсәтелә түгелме соң Раббыбыз Субхана Тәгаләбезнең тарафыннан? Ә менә, җәмәгать, кеше тормыш итеп, көн итеп, тормыш юлын үтеп, әйе, тормыш юлы ул бик кыска гына бит, үзебез дә сизәбез, көн башланырга өлгерми, көн ахырын күрәбез, атна башланырга өлгерми, атна ахырын күрәбез. Ә бит җәмәгать берсен-бер әйләндереп, кире яшәп, булган хаталарыбызны кире булдырмыйча яшәп бит булмый. Хаталанабыз да, кимчелекләнәбез дә, әмма тормышыбыз, гомеребез, мөмкинлегебез булганда уянырга, тизрәк гамәлләребезне үтәргә безгә вакыт. Әмма җитә соңгы мизгелләребез. Менә шунда да җаннарыбызны алучы фәрештәләр килә түгелме? Яхшы яшәдек икән, гыйбадәтләребезне дөрес кылдык икән, җиңеллек белән җаннарыбыз чыгып, инде кабер тормышында да рәхәтлек күрәячәк түгелме? Ә Аллам сакласын, хакыйкатьне аңламадык икән, ялгыштык, саташтык икән, Инде без гафләт йокысында булып тормышыбызны үткәрдек икән, җаннарыбыз газапта калачак түгелме? Ә инде ахирәт сәгатендә дә Раббыбыз Субхана Тәгаләбез фәрештәләргә әмер бирәчәк түгелме, ничек итеп чыгарыгыз шушы бәндәнең гамәл дәфтәрләрен диеп? Һәм бер мисалга тукталсак, бер кеше алдында да куелган 99 биттән торган дәфтәр. Шушы дәфтәр бер бите генә дә бер офыктан икенче офыкка кадәр икән. Шушы дәфтәргә күрсәтеп, Аллаһ Субхана Тәгалә әйтер ди, Җәмәгать, шушы кыйссаларны без исебездә тотыйк. Гамәл дәфтәрләребез әле ачык икән, тиешле гамәлләрне үтик, тыелганнардан тыелыйк. Раббыбыз Субхана Тәгалә безгә чын-чынлап, ихластан гыйбадәтләр кылып яшик. Шул сәбәпле, дөньяда дөнья бәрәкәтенә ирешик, ахирәттә ахирәт сәгадәтләренә җитешик. Һәм инде Раббыбыз Субхана Тәгалә безнең үзебез рәхмәтендә булып, балаларыбызга да, бездән үрнәк күреп үскән буыннарыбызга да чын-чынлап үрнәк булыйк. Раббыбыз Субхана Тәгалә без кылган гамәлләрдән риза булып, Үзенең бәрәкәтен, рәхмәтен насыйп итеп, Һәркайсыбызның да догалары фәрештәләрнең амин дигән сәгатенә туры килеп, тормышка ашса иде. Иннәһү һүәл гафур рахим, әл-җәвадел кәрим, әс-сәми'уд дога. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Фәкад газзә вә җәл бәгъдә әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инналлаһа вә мәлаикәтәһу юсаллуна галән нәби. Йә әйюһәлләзинә амәнү салли вә сәллимү тәслимән. Аллаһуммә салли галә Мөхәммәд вә галә али Мөхәммәд, кәмә салләйтә галә Ибраһим вә галә али Ибраһим, иннәкә хәмидун мәҗид. Аллаһуммә барик галә Мөхәммәд вә галә али Мөхәммәд, кәмә барәктә галә Ибраһим вә галә али Ибраһим, иннәкә хәмидун мәҗид. Аллаһуммә ансур ман насрат-дин. Аллаһуммә ансур ман насрат-дин. Аллаһуммә ансур ман насрат-дин. Вардаллаһу ан хуләфаихи рашидин, әлләзинә кадау бил-хакки вә бихи кәну ягъдилун, Әби Бәкр вә Гомәр вә Госман вә Али вә әнсари сахабәти әҗмәгыйн, гыйбадаллаһ, инналлаһа йәъмурукум бил-гадли вәл-ихсан, вә итаи зил-курба, вә янһа ганил-фахшаи вәл-мункари вәл-бәгъи, йәгыйзукум ләгалләкум тәзәккәрун, вә ләзикруллаһи әкбәр, Аллаһу йәгъләмү мә таснаун, вә акыймус-саләһ.